Әрерде исәмсіз хөрмәтле коллегалар, Җырчы Илнат Фархуллинның иҗади проектларына багышланган матбугат конференциясын башлап җибәрәбез һәм безнең бүгенге спикерлар. Билгеле, Илнат үзе җырчы, автор башкаручы һәм Ресторат компанияләр группасына нигез салучы Фәнис Минзәки улы Садретдинов. Иң беренче, Илнат, сиңа син ел ярым журналистлар белән гомумән аралашмадың. Ни өчендер, ягъни Качып йөрдем. Бу качуның сәбәбе нидә? Һәм ни өчен нәкъ менә хәзер син безнең янга инде килергә булдың? Беренчедән информация кирәк бит инде аларга, мәгълүмат. Мин ул вакытта репертуар белән эшләдем. Гомумән клиплар өстендә, репертуар өстендә бер ел буе әйтәләр бит 24/7 дип студиядан чыкмыйча, башын чыгармыйча, урамга да эшләргә ярамый бит инде. Шуңа күрә. Хәттәки. Шул студияда. Мен аннан соң барысын бергә җыеп, бөтенсен сөйләрмен дип уйладым инде. Менә бит җыелдык бүген. Һәрберсен күрүемә шатмын. Сезнең дә. Рәхмәт. Алайса, әйдә иҗади планнарыңа да күчик. Ел ярым эчендә ничә җыр язылды, ничә клип төшерелде һәм белүемчә, син монда яңа клипларның берсендә хәттәки алып килгәнсең, бәлки аны да карап узыйк. Хәзер үк менә. Хәзер үк менә булмаса башта сөйләп китсәң дә була. Так. 20-дән артык җыр эшләнде, 30-га якын инде. Целый программа әйтергә кирәк, сольный. Һәм шушы ел ярым эчендә сольный концертлар белән чыктым. Казанда соңгы концерт менә Уфада минем апрельдә булды. Яңа программа төзеп, көздән инде октябрьдан 21 октябрь Казанда пирамида ала берсен. Һәм башка шәһәрләр, районнар, шулай Башкортстан яклары. Демәк, октябрьдән старт алачак һәм аңа таба Татарстан районнары буенча да синең концертларны күреп булачак. Алайса, әйдә клипны карап узыйк. Бу соңгы клип, әле бу 2 көнлек кенә җибәрделәр урыс телендә. Можно запустить клип, пожалуйста? И звук. Такой красоты, я не верю в такую любовь, я не ждала встречи с тобой. Моя любовь изменила весь мой мир, теперь все кажется другим. Ты изменила меня. Я совсем другой. И счастье наше будет бесконечным, и миг любви будет вечным. Я не видел такой красоты, я не верил в такую любовь, я не ждал встречи с тобой. Ты моя любовь, я не видел такой красоты, я не верил в такую любовь, я не ждал встречи с тобой. Твой голос твой услышится, и чечевется сердце стук. На крыльях чувства я летаю, тебя любить обещаю. Я так счастлив, что ты со мною, я так рад, что ты моя. Единственную душу я хочу быть счастьем для тебя.
встречи с тобой. Ой, красоты, я не верю в такую встречи с тобой. Илнат, сен соңғы арада татарша ғана түгел, орыс тілі аудитория ішінде міне махсус клиплар яздырасың, жырлар яздырасың. Онымен не үшін мұны эшлисең, һәм татар аудиториясы белән орыс аудитория арасында айырма нәрсәдә, ягъни? Ну, беренчедән бу балачак хыялы иде. Мин һәрвакыт үз-үземне тикшерергә яратам. Күпме дәрәҗәдә мин эшли алам? Һәм нәрсәләр эшли алам икән мин? Үз-үземә экзамен биреп, балачак хыялымны чынга ашырудан башланды һәм беренче русча җырларына чыгаргач, беренчесен инде, ну, көлүчеләр дә булдым бит инде, авыл баласы. Бездә бит инде рус телен татарча өйрәттеләр. Шуңа күрә, ну, акцент бар дип, ни бар дип, күп кенә ниләр ишетергә туры килә. Ә мин, ну, ярар. Икенчесе яхшырак булыр анда, өченчесе тагын да бәлкем яхшырак булыр. И шулай ничектер азартка кирип киттем. Гомумән, теге 50-ге 50 эшләргә тырышам. Бер русча җыр чыга, бер татарча җыр чыгарга. Һәм мин тамашачы да үзгәрде. Залда татарлар гына түгел, теге русскоязычныйлар да бар. Милләт вәкилләре. Әйе. Һәм төрле мәҗлескә дәгән теге русча җырларны гына җырларга чакыралар анда. Алар үзләре урыслар, мин татарча җырларны да ярата башладылар. Кирип китеп, русча җырлар аркылы. Шуңа күрә мин уйладым инде урыс телендә дә җырларга дип, язарга дип. Демәк, Алла таба син шулай ике телдә иҗат итүеңне дәвам итәчәксең. Әйе, әлбәттә. Бик зур рәхмәт. Һәм башка планнарыгыз турында да сөйләп китсәгез иде, белүемчә, сез якын арада Зеленодольскида өр-яңа Пляж. пляж ачалар. Пляж ашырдым, мин таныштырып китәсем килә. Фәнис минем достым. Һәм инде без, ну, партнер. Безнең беренче проект бар. Фәнис, кыскача гына ничәсе көнне кайда ничек ачылачак әлеге пляж һәм ни өчен сез нәкъ менә шәһәр пляжы булдырырга уйладыгыз? Каян килде сезгә мондый идея? Иң беренчедән бу идея инде бер көнне миңа шылтырата Илнат, ну, Фәнис ди, безгә пляж предлагает. Мин әйтәм, әйбәт, әйдә думать, әйдә думать. И шуннан соң без идеяларны язып чыгып бөтенләй, нәрсә булырга тиеш анда, нәрсә кирәк анда, барысын да язып, без инде ул идеяны инвестор янына килеп, ул Безнең инвестор Александр Хигай. Александр Хигай. Килә алмады үзе бүген. Безнең достыбыз и партнер инде. Вот шуның белән бергә утырып, ул проектны карап, о, бик крутой проект дип, без ул проектны башкарып җибәрдек инде апрельдә. Аның үзенчәлеге нәрсәдә? Пляжлар гомумән күп Татарстанда, нәкъ менә сезнең пляжның үзенчәлеге нәрсәдә? Безнең ул уникаль проект булачак, анда теге просто загорать итәргә генә түгел, күбесенчә төрле мастер-класслар булачак, концертный программалар, водный аттракционнар, анда без куябыз фудкорт, зур иттереп, һәм инде шундук булачак ресторан. Ул ресторанда как раз вот төрле практикалар үтәчәк, гвоздястояниелар, һәм инде мастер-класслар, уеннар, мафия, монополиялар, аларны барысында оештырачакбыз анда. Һәм шул пляжда кинотеатр булачак.
открытый, летний, алла берса. Спортивный турнирлар алла берса болашак. Һәм инде төрле плавучий банялар, гидроцикллар, кассерлар, алар шулай булачак инде. Ул инвестор әйтмешли, әлбәттә Турция, Татарстанда. Бу не инде хәзер бит бөтен җиргә дә барып булмый, чит илгә. Без инде чит илне үзебездә тудырга тиеш һәм Импортозамещение. импортзамещение. Монда гына мин бүлдереп кенә әйтәм, гади пляж түгел, ә доступный среда. Беренчедән яшәү. То есть Коляскалар, Мөмкинлекләре шикле Шикле булган кешеләр. бөтен кешеләр дә бирә килә алачак һәм белемчә сезнең презентациягыз бар, бәлки бераз гына күрсәтеп алырсыз безнең килгән журналистлар да күрсен. менә сез күрәсезме, пляж загородный язылган һәм астында перезагрузка. Перезагрузка нәрсәне аңлата? Яңарту. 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 Исем үзгәргән мөмкин, әйме? Әйдәгез, исем уйлап табабыз. Нинди исем килешер әлегә пляжга. Чисто на рахат. Чисто на рахате. На рахате. Әйе, без уйладык инде. Әйе, рахат. Кликер, может, еще кликерны берсәгез или берәрегез? Нәрсә соң бар, булма? Ага, давайте. Пляжның исеме рахат булачак. Тебе кликер и Без әлеге пляжга инде мин җыр язган идем алдан. На рахате дигән һәм рахат дигән исемне калдырырга булдык. Демәк, әлеге пляжда аңлавымча Илнат Фатхуллинның да һәрвакытта җырларын ишетергә мөмкин булачак. Бәлкем. Әйе, чыннан да 5 ел, 4 ел элек Фишман ясаган инде ул пляжны. Но анда инде ул искереп бара, без аны бөтенләй хәзер реконструировать итәбез. Һәм инде яңартабыз. Беләмчә алга таба анда әле глэмпинг төзүдә каралган. Кайчанрак булачак һәм ничә йорт? Хәзер процесс земли идет, то есть получение земли. Регистрация, Аукционнардан наверное. алып, регистрациялар уздырып, ул, скорее всего, шул августларда, сентябрьларда уже бөтенләй булып чыгар. Ул круглыгы дишен була инде әлеге домиклар. Кыш көнендә килергә була. Сколько вы планируете домик в глэмпинге? 29. Тузлап. Аңлашылды. Демәк, Зеленодольскида 1 июль көнне сәгать ничәдә ачу тантанасы? 1 июль көнне ул Иртән Иртәдән башлана инде ул, әйе. сәгать 10-нан кичке сәгать 10-га кадәр. 9-дан 10-га кадәр инде минем чыгыш булачак 1 сәгатьлек, шуңа күрә барыгызны чакырып калам. Кыймак белән үзем сыйлармын. Демәк, бер инде аккредитация узуда кирәк түгел, биредә булган барлык журналистлар рәхәтләнеп әлеге Әлбәттә. шоуга килә, бара, Әйе, алабыз барыгызны дигән сүз. чакырабыз. Бик зур рәхмәт чакыруыгызга һәм тагын инде булса башка проектларыгыз бармы, егетләр? Башка проектлар бар, шулай ук шушы ярты ел эчендә без Фәнис белән банкетный зал төзедек. Ул Заречье ягында Новошегалиевны узып кирип китеп инде. 110 кешелек. Бу сезонлы җәйкенешле көзгә хәтле октябрь хәтле. Кышка инде ябылып куела. Бу эко терраса. Анда шулай ук безнең үзебезнең кухня, зал әйтергә кирәк, природа, табигать, бик мотор. Ну, концепциясы инде безнең күрсенчә минем рестораннарда эко форматта төзелеп чыккан бит һәм ул яшьләр арасында бик популяр формат һәм инде без шушы идеяны тагын бер тапкыр дублировать итеп 3-нче, 4-нче ресторан ачтык һәм дә инде ул проектлар алла берсә киләсе елларга тагы да күбәер, әйбәт. Журналистлар арасында күйеүгә чыкмаган кызлар булса, сезгә декор 50% скидка белән булачак. Мин бу сорауны бирмәм булдыра алмыйм. Пандемия вакытында бик күп рестораннар ябылды. Сез ни өчендер шундый экономик яктан стабиль булмаган вакытта берничә ресторан ачасыз, сез аны чыннан да теге доходный предприятие ясый алачаксызмы? Без аны яратып эшлибез һәм дә инде теге ул формат, ул гел алга барачак инде, ул туктамаячак. Без пандемия вакытында зурайдык. Масштабирование ясадык.
кешеләр ябыла башлады, без наоборот ачылдык. Рәхмәт. Күбәйттереп киткән. Тагын үзегезнең өстәп әйтер нинди булса яңа планнарыгыз һәм проектларыгыз булса рәхим итеп Бу сөйләп проектлар булмагыз. күп инде, аларны уйлыйбыз әле пока менә язып чыгабыз. Тагын бер елдан килә Иә. дигән сөйләрбез. Алла бирсен. Алла бирсен. Алла Әлегә бирсен. пляж. Алайса, коллегаларның сорауларына күчик. Әгәр дә сорауларыгыз булса, рәхим итеп Татар-информ. Хәерле көн. Менә бизнес иҗатка камашау итмиме? Аның икесен дә бергә алып барып буламы? Ул ничек гомумән? Мин бит минем төп шөгылем ул иҗат, әлбәттә. Һәм мин уйладым дагы, ул бит инде көчкә карыйдыр инде һәрбер кеше. Күпме булдырала. Банкет шулай ук халык белән эшләү минем өчен, миңа якын әйбер, организационный момент и так далее. Мышауламый, монда инде командадан да тора. Шуңа күрә концертларга мин әзерләнә башладым. Менә хәзер пляжны ачабыз, тагын мин тагын да әзрәк бушаячакмын. Көзгә инде июльдән, августтан башыннан инде яңа программага мин әзерләнәм. Минем җырлар тукталып тормый бит. Айга бер минимум җыр чыгып тора, клип белән. 2 дә була. Тагын сорауларыгыз, хөрмәтле коллегалар. Ул бит үзе генә түгел, аның партнерлары бар, шуңа күрә все нормально. Хәерле көн. Илнат, син бит үзең җырларда иҗат итәсең. Синең җырларны кайсы артистлар башкара? Хәзер шушы ярты елда бик язмыйм җырчыларга инде. Алар сорыйлар. Бик күп Зәйнәп Фәрхетдин, Габделфәт Сафин, Дайнер Сабировның соңгы җырлары, Илшат Сафинның җырлары җырлый. Башкортстанда дуэтлар. Плay санап бетерә торган түгел. Коронавирус вакытында 40-ка якын җыр язылган. Ул үземә һәм башка артистларга. Ничә сумнан? Кыйммәт. Бик. Якынча. Диапазон. Ничә сумнан ничә сумга кадәр алайса? 20-дән өскә. Рәхмәт. Илнат, Казан егетләре белән нинди мөнәсәбәттә син? Ой, һаман актуаль менә әле ул сорау. Бернинди мөнәсәбәттә юк. Мин нишли алам инде. Юк, күрешкәндә исәнләшәбез әлбәттә. Нормально. Булай эш буенча юк. Җыр сорап килгәннәр юк әлегә. Син аларның иҗатын күзәтәсеңме һәм сиңа ничек ошыймы? Мин күзәтмәм. Иҗат бит ул күзәтелергә тиеш түгел, ул күренергә тиеш. Минем иҗатны күзәтәсезме или күрәсезме? Булай күренмәйме? Хөрмәтле коллегалар, микрофон. Күренә бит, димәк. Күренә концертларда, Казан егетләре тоже концертларда чыгыш ясый. Менә димәк син йөрмисеңме концертларга? Кемнәрнең? Гомумән, солянкалар. Мин катнашам. Ие, Юк, кемнәрнең концертларына Илнат Фаткуллин йөри? Ие. Мисал Ну, өчен, в кайсы общем, артистлар? синең җавабың син аларны карамыйсың да белмисең. Юк, карайм да белим дә түгел. Күзәткәнем юк, чынлап минем вакытым юк. Мин үземнең иҗат һәм башка проектлар. Һәрберсе эшли инде, һәрберсе үзенчә эшли тырыша. Булай күзәткәнем юк. Чынлап әйтәм. Мин беренче тапкыр үз гомеремдә дип әйтсәм, инде бәлкем алдалармын, бәлкем быел бардым мин Элвин Грей чакыргач радио пирамидага бардым. Менә соңгы тапкыр чыгышыңны бик нык тәнкыйтьләделәр. Образыңны социаль челтәрдә дип әйтик инде бит. Кайсы чыгыш? Шортиктан чыктың дип. Менә син үзеңнең образыңны ничек тудырасың? Сиңа кемдер ярдәм итәме? Дизайнерларың бармы? Беренчедән ул шортик ул костюм. Шортик, менә мин бүген хәзер килгәнбез, һәм шортиктан әйме? Ул шортик булыр. Монда өстә футболка гына, аста шортик. Кем аңлап бетерми, ул инде минем проблема түгел, бит ул кешенең проблемасы.
ул костюм полноценный әйтергә кирәк. Ул әле костюм буенча эшләде модельерлар, дизайнерлар. Шуңа күрә ул җәйге концерт. Мин үз чыгышымда шулай күрдем. Башка кеше күрә ала үз чыгышын башка костюмда әйтергә кирәк. Аңа ничек эшләйме? Чөнки монда бит инде команда белән дә төзелә. Анда игътибар иткән булсагыз, командадагы костюмнары шул примерно шул нигә эшләнгәнме? Фон, артка задник. Тәнкыйтькә мин яхшы карыйм. Һәр кешенең үз фикере булырга тиеш. Мин бит беләм, ул тәнкыйтьләгән кеше күңел түрендә мине барыбер ярата. Шулаймы? Ярыма сәхнә журналы исәнмесез. Илнат менә әйт әле. Ялгыз йөзүгә чыккач мөмкинлекләр киңәйгән кебек. Һәм менә бу проектларны искә алдыгыз. Бу проектта син кем буларак катнашасың, чыгыш ясыйсың һәм аның эшчәнлегендә синең төп эшең нәрсә менә бу проектларда? Син нәрсә өчен җавап бирәсең? Менә бу пляж дигән проектларны, рестораннарны күздә тотып әйтү. Башында нәрсә әйтик, киңәйдегез дип әйттегез, ә? Монда киңәю генә түгел, уже шушы ярты ел эчендә весь масштабирование бара. Иҗатта гына түгел, әйткәнемчә башка проектларда. Ну, кем буларак? Мин кем соң, Рәнис? Кем буларак? Партнер, владелец, инде, партнер, владелец, соучредитель. Демәк, сез берничә Руководитель кеше әйе. әлеге проектларны эшләгәндә соучредительство алар 3 кеше. Аңлавымча бер тигез. Әйе, Сез акча ягын саныйсызмы? әйе. Әлбәттә. Мин беләсем килгән иде. Бәлки сез эштәлегенә күбрәк басым ясаучы кешедер, аның эштәлеген уйлаучы кешедер, бәлки ниндидер теге иҗади ягын уйлаучы кешедер, бәлки инде гомумән финанс ягыннан. Финансовое организаторство. Организационная часть, она шлайк. Безнең организационная часть, шул безнең эштә инде. Әйтәр бит компьютер дип кешегә әйме? Әлеге проектларда компьютер ул безнең фәнис. Bütün финансовый модельләр, проектлар, ничек ул настолько уже теге банкетный сферада гомер буе һәм шомарып, өйрәнеп биткән кеше проектларны дөрестән дә безнең ясый фәнис һәм бергә утырып инде калган ниләрне эшләп бетерәбез. Организация моментлар шулай ук. Ну, бер тигез Демәк, дип. оештыру моментлары Илнат фәнис син нәрсә өчен Юк, монда безнең бүленмәгән, без бергә эшләбез барсында. Барысында бергә. Иң беренчедән идеолог, наверное, аннан соң инде разработка вот этой Концепции. Концепции и действия, то есть организационная часть без бергә эшләбез, бер-беребезгә ярдәм итеп, һәм инде ахырына кадәр җиткерәбез любой проектны. Мәсәлән, клиентлар шалтырата әйтәләр икән, иртәгә ресторан куярга дип. Менә шушы җирдә без аны куябыз. Вот инде. Под ключ. Аңлашылды. Бу бит гади пляж түгел. Әйтебез бит инде доступный среда, монда мөмкинлекләре шекле кешеләр шулай рәхәтләнеп килә алалар. Парковкадан төшүгә барлык мөмкинлекләре, теге керергә, әйтергә, чыгарга, душавайларга хәтле бөтен әйберләр эшләнә. Тагын сораулар, рәхим итеп. Сәлемсез, Акчарлак редакциясы. Илнат, менә син үзеңнең костюмнарыңны модельерлар эшли дидең бит инде. Команда эшләгән, уйланган концепция дидең. Шуңа синең бию хәрәкәтләреңне хореографлар куямы? Анда кемнәр ярдәм итә? Гомумән имиджыңны булдыруда ниндидер киңәш тәкъдимнәргә колак саласыңмы? Үз тоемлыгың белән нәми шундый булырга тиеш, нәми шундый йолдыз дип хис итеп кенә эшлисеңме? Юк, мин йолдыз дип беркайчан да әйткәнем юк, мин шундый йолдыз, мин шулай эшләргә тиеш. Беренчедән костюмнар мин классика кия алмыйм, чөнки ул миңа хәрәкәтләнергә җәйтә. Машалла, әйме. Икенчедән, минем шундый шик костюмнарым да юк.
ул костюм бетинде мен үзем өчен әйтәм инде хәзер уңайлы булырга тиеш. Хәрәкәтләр берсе дә куймай. Ул бөтенесе сәхнәдә шулай күңел ничек тели, музыканы ничек чувствую, шулай хәрәкәтләнәм. Кемдер инде мине теге тәнкыйтьләүчеләр дә бар. Не шуң хәрәкәтләнә дип индәйм. Мин үземне тыя алмыйм бит, шуңа күрә ул бит сәнгать, иҗат. Үзеңне тыясың икән, нинди рамкаларга тыгасың икән, ул бит инде иҗат булмай. Син бөтен кешегә дә син беренчедә ошый алмыйсың. Ярар мин классик костюм кидем дә хәрәкәтләнмим ди. Резко гына. Барыбер берничә кеше табылачак. Нишләде бу Илнат? Ширле микән әллә? Нигә хәрәкәтләнмәйлек яхшырак чыгыш ясый? Допустим. Шуңа күрә күңел ничек тели шулай эшлим. Русча җырларында, татарча җырларында. Биючеләр белән куйганда әлбәттә инде без хореограф куя. Төрле шәһәрдән куйдыртам. Казаннар гына түгел, шул Уфалар, Мәскәүләр куйган биюләр дә бар. Алар җибәрәләр видео. Һәм әлегә шул видео карап өйрәнәм. Опыт бит инде Айдар Фәйзрахмановтан 5 елга якын ансамбльдә эшләгәч, анда бит инде ай-яй-яй. Миннән сорыйлар икән, кая хезмәт иттең дип, мин Айдар Фәйзрахмановта 5 ел буе хезмәт иттем дим армиядә. Филармониядә. Ул десантурада хуже. Анда килеп эләккән кеше гомергә опыт иҗат буенча гына түгел, тормышка карата, кешеләргә карата. Шуңа күрә һаман да шуның ул биргән тәҗрибә белән мин яшим, миңа бик рәхмәтле. Мин кая гына барсам да әйтәм. Рус җырларын кайларда популярлаштырасыз дөресрәге. Аларны бит инде татар телеканалларына биреп булмый. Рус җырларына интернет челтәрләр, ВКонтакте, теге нинди акчалар түләп рекламалар биргәнме юк. Менә шул хулиганка җырын алсак, әлеге җыр дөрестән дә аны бик күп җирдә беләләр. Һәм әйтергәме инде әйтмәскәме? Әйт. Килгән. Бер атна элек буквально Мәскәүдән шалтыраттылар. Нинди передачага чакырганнарын әлегә әйтмим. Июль аенда әлеге хулиган кешеләр белән мине чакырдылар бер передачага. Федераль каналга. Федераль каналга. Шуңа күрә мин башта уйладым, берәрсе шаярадыр инде, минем дустым бар шулай. Теге МТС операторы булып шалтырата да сөйләшә. И мин татарча әйтәм. Давай мен әйтәм, минем вакытым юк. Нитмәле. Көләләр, давайте тогда по видео, говорит, шалтыратабызга. Как раз без, мине студияда инде. Шул администратор манда, менеджер макас. И бер 40-45 минут сөйләштек, бөтен биографияларын сөйләп, сорап чыктылар инде. Шунда баргач әйтермен кая барганымны. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгыз рәхим итеп. Илнатның йокысы туймаган ахыры. Кайчаннан бирлек барып күзәтеп утырам инде. Киерелеп күзләрен уып утыра. Син ничә сәгать йоклыйсың тәүлегенә? 3 июньнән без Фәнис белән йоклыйбыз. Юк, бер, в смысле, 3-4 сәгать. 3-4 сәгать. Буквально 2 сәгать, 3 сәгать. Чөнки безнең 18 көнне ачылды әйбер. Яңа саф банкет залы. И менә пляж. Шуңа күрә 2-3 сәгать. Ул йокласа бер проект ачыламы ачык? Әгәр дә япасак, проектлар ачылмый. Микрофонга. Микрофон. Гаиләгез белән дә бераз таныштырып, тормыш иптәше терәк бит инде мондай күп эшләрдә аңлаучы, киңәш бирүче дә. Гаиләгез турында да бераз сөйләсәгез. Алайса проектлар, образлар алар белән генә тулы булмас иде. Гаилә үзе бер проект бит инде ул. Минем 2 бала бар, барыгыз да белә. Исән сау барсы да, Аллага шөкер. Кызым лагерьдән кайтты. 2 чатна булып. Алар әлегә кунакта.
тагын бер Тынлык. сөйләсәк Илнат. Менә син сәнгать дип сөйләп киткән идең. Гомумән югары сәнгатьне син үзең нәрсәдә күрәсең? Монысы беренчесе. Менә сәнгать дигәндә син нәрсәне күз алдына тотасың? Шул бизнес сәнгать гомумән тәңгәл килә аламы, бергә була аламы? Һәм икенче соравым, син үзеңне иҗатың, үзең имиджың белән яшь буынга нәрсәгә өйрәтә аласың, яшь буынга нәрсә бирәсең дип уйлыйсың? Так, югары сәнгать һәм шоу-бизнес икесе туры киләме? Югары сәнгатьне сез ничек итеп аңлыйсыз? Мин бу сорауны сиңа бирдем, син нишләсе килә? Югары сәнгать ул инде опера, балет театрлардыр инде. Әйме? Но монда бит шул ук вакытта бер әйбер бар. Кем зал тутырып халык җыя? Менә стадионнар җыючылар бар бит инде, әйме? Әнигә әлеге җырчына югары сәнгатькә дип әйтеп булмый. Бу спорный сорау. Монда теге бик нич итеп җавап бирергә кирәк. Уйлап кына. Чөнки берсен дә кимсетәсе килми, шулай бит. Югары сәнгать ул барыбер классикадыр инде. Күп очракта. Нәрсә мин бирә алам яшь буынга? Минем концертларга килгән кеше юкмы сезнең арада? Бармы? Казан концертына? Немре пляжга чакырам, сезне киләсезме соң? Килмисез. Яра 21 октябрь пирамида узачак концертка чакырам. Минем концертта бик күп балалар. Әгәр дә кеше начар була икән, мине балалар ярата да, әбиләр ярата. Әгәр дә кеше начар икән, балалар белән әбиләр яңкында килми бит. Димәк, мине күп дәрәҗәдә яхшы кеше дип саныйлардыр, балалар килә, сәхнәгә менәләр, бүләкләр бирәләр. Минем җырларны җырлыйлар, алар TikTokка, Instagramда игътибар иткән булса, итсәгез. Димәк, нәрсәләр белән дә алам бит инде. Белмим, әйтә алмыйм. Сине яратулары бу бит әле син файдалы дигән сүз түгел. Беләм. Сөйкемле сөягең бар. Шул яратудан файдаланып, нәрсә бирәсең син җәмгыятькә? Кыза башладыгыз сез чөтә. Һәрбер җырның үз тарихы бар беренче. Просто кына мин җыр язам әле дип, мин җыр язганым юк. Бәлки монда нидер күңел әйбере бардыр инде. Нәрсә беләндер электрип аламдыр. Күп җырлар мәхәббәт турында белмим, әйтә алмыйм. Нәрсә биргәнне әйтә алмыйм. Уйларга бер әйбер сорау. Тагын сораулар? Гаилә турында сорау булды. Хатын-кыз турында бер сүз әйтмәдегез. Мин гомумән гаиләне кыстырмыйм, Instagramда да игътибар иткән булсагыз. Балалар бар бит. Балалар бар, әлбәттә. Балалар турында сөйләдем мин. Балалар турында сөйләдем. Барысы да яхшы. Менә шул сорау калсын әле. Әйдәгез, шундый әйбер үткәрәбез. Кем нәрсә языр икән? Белмим, башка артистлар теге гаиләләрен бик часто күрсәтәләр бит инде. Мин тукталдым беренче ел элек андай әйбердән. Дия торгандыр. Әйе, шулай дип калдырыйк. Әйе. Сез нинди газета? Ха? Сез? Ирек майдан. Юк, булай. Хөрмәтле коллегалар, тагын сорауларыгызны рәхмәт. Җырларны ничек иҗат итәсез гомумән? Менә 40лап җыр яздым дидегез. Дөресен әйтәм, проблемалар илһамландыра. Мәшәкатьләр. Әгәр дә миңа яхшы икән, мин җыр язасы килми. Әгәр дә минем мәшәкать икән, проблемалар икән, мин җыр язам. Белмим, ничек булып китәдер, но җырлар языла күбрәк миңа начар вакытта.
Чуть-чуть нейме. Непонятный кеше. Әгәр дә миңа яхшы икән, финансы ягы буенча дагы гомумән тормыш яхшы икән, мин язмыйм җыр. Яисә бик сирәк языла. Әгәр дә начар икән, мин бик күп җырлар язам. Ул күңелдән чык. Микрофон. Сайын икешәр җыр чыгаргач, сезнең мәшәкатьле вакытларыгыз күбрәк була димәк тормышыгызда. Белмим инде. Ул бит кеше шикелле генә эчендә нәрсә, нинди ураган маның, кояш манда, аны бер кеше белми. Шуңа күрә мин үземне бәхетсез дип әйтмим, мин бәхетле. Проблемалар вакытында гына җыр язам дигәч, алайса үзеңне бик нык борчыган проблемалар турында да сөйләп кит инде, нәрсәләр борчый сине? Соңгы еллардамы? Проблемаларың күпме? Гаиләңдә проблемалар бармы, гаиләң турында сөйлисең килми? Ишетелеп бетмәде. Нәрсә турында? Финансовый проблемаларың күпме? Гаиләңдә проблемалар бармы? Бәлки хатының көнләшәдер сине? Соңгы елларда булды финансовый проблемалар дагы. Барсы да булды сез әйтеп чыкканнары. Шуңа күрә бик күп җырлар язылды. Эш буенча дагы артистлар бит инде шушы теге пандемия вакытында эшсез калдык барыбыз дагы. Ничә елдан артык. Ел ярым. Ну, минем проблема дип мин өйдә ятмадым, әйтеп торам ич. Әлеге проблеманы башыма сеңдердем дә күп җырлар яздым. Китап радиосы. Хәерле көн. Саф банкетлар залы турында сорыйсым килә. Аның турында сөйләштегезме сез? Кыскача гына. Кайда ул урнашкан һәм Казан бәяләреннән ничек аерыла һәм изюминкасы нәрсәдә? Аның исеме дә Саф банкетный зал. Без бергә утырып, исемне бик озак эзләдек. Әйтимме? Садретдинов Фәнис. Юк, алай түгел. Иң беренче Фархуллин. Анда бик матур природа дип әйтик, табигать. Күл буе, әйбет. Полуостров. Шушы полуостровта урман. Шул урман эчендә шул веранда урнашкан. Ул Новоши Галеева якларында бик матур җир, анда килсәгез, ял итеп табыла бу мондай көннәрдә, пятница, суббота булмаса инде. Балык тотып була, метровый балыклар. Палтуслар җәрәянда. Палтус менә. Бөтен син шурта. Илнат балыкчы ул берәк. Гомумән күңел тынычлыгы өчен бик матур. Бәя? Бәясе буенча сөйләшербез. Юк, Әле пока проект яңа, шуңа күрә конкретный бәяләре юк. Инде средний чек, бөтен җирдә средний чек инде үзебезнең кейтерингыбыз эшли. Площадка буенча инде пока определенный бәяләр юк. Икенче елга булары. Икенче елга проект бик көчле, бик мощный топовый проект булачак инде. Быел ачылып кына китте, уже икенче елга сорый башлыйлар бәйрәмнәрдә. Илнат, сорау сезгә. Балаларыгыз турында күбрәк сөйли алмассыз микән? Нәрсә белән шөгыльләнәләр, нәрсә яраталар, бәлки җырларга яраталардыр сезнең кебек. Бик актив балалар, икесе дә, Аллага шөкер. Диана инде гимнастика белән шөгыльләнә. Аның 60-нан артык кубок инде шушы 5 елга, 4 елга. Ул төрле турнирларны җиңеп чыкты. Шулай ук инглиз теленә йөри. Берничә ел инде. Малай менә быел инде берәр спортка бирергә, икесе дә бик ниләр, музыканы бик яраталар, сәнгатьне, иҗатны яраталар. Малайга ошый ударная установка, барабан, гитара. Гитара ишетсә инде прям башлар белән
бик шустрый, музыканы ярата торган. Спортта музыка деп билем. Hürmetli kollegalar, tağın sıralarınız bolsa berip үлгерегез. Менә җырларыгыз турында сез аларны ничек, нинди принцип буенча бирәсез җырчыларга? Җырларыгызны җырчыларга ничек бирәсез? Кем күбрәк акча тәкъдим итә, шуңа бирәсезме? Юк, хәзер инде мин әйткәнемчә бик язарга тырышмыйм җырчыларга. Чөнки беренчедән яңа шаярам ярар әйтмим. Принцип юк. Менә сорады шул Илшат Сафин. Бер ара йөргәндер инде. Гомерне язгач, яңадан шундыйрак языйм, пожалуйста. Ну, дуслар турында язып бердем. Бүтән сорамам әйтәм мин инде. Всё. Хәзер менә ничек, аның кадере юк. Авторлар өчен. Ничек аңлатырга икән? Чөнки бәяләнми авторларның. Ул бит инде кеше аның белән гомер буе йөри. Без аны бәяләп бетермиләр. Шул ягы бар. Сен Акчада гына түгел дә. Илнат, җырларыңны сатканда килешүләр төзисеңме? Җырларны сатканда килешүләр төзим. Сораучы булса. Былай проблема булган юк, теге бер җырны 2-3 кешегә саткан. Шул. Сез аргансыз әйме баразда бүген? Юк, сезнең белән күптән аралашкан юк иде, шуңа сораулар күп. Әйдәгез, юк, мин наоборот көтәм сораулар. Юк бит сораулар. Бирәм. Кемнән? Hürmetli kollegalar, eğer de sıralarınız bolsa rahim edip, demek barlıq biride birilesi sıralar birilip bitti dep anlayayım. Kalganlara yaڭадан bu zaldan çıkkaçtında sıralar әлі берілер. Бик зур рәхмәт. Егетләр, сезгә уңышлар, иҗади уңышлар һәм проектларыгызда дәвамлы клиентларыгыз күп булсын. Һәм без 1 июль көнне сезгә төшерәбез. Зеленодольский шәһәрендә урнашкан Рәхәт пляжында очрашырбыз. Аның ачылу тантанасында һәм Илнатның шулай ук Казанда пирамида узачак октябрь айындагы концертында да күрешербез дип өметләнеп калам. Барчагызга да хәерле, имин, уңышлы көннәр. Рәхмәт. Рәхмәт сезгә. Рәхмәт.